TMTV Production һәм Три богатыря торак комплексы тәкъдим итә. ЖЖЖ яхшы кешеләр җыелган тапшыру. Начар кеше син! Мин начар түгел. ЖЖЖ яхшы киңәш бирә. Ирләр барында хатын-кыз телен тыярга тиеш. ЖЖЖ начар кәефне юк итә. Инде үзәккәем ялгызлыктан дәва булмаган. ЖЖЖ кич дәвамында яхшы кәеф гарантияләнә. Әле Илдар Хакимовтан соң һаман авыз җыелып бетә алмый. Менә Ахмәтовтан соң вообще. Яңа ел көнендә Татмуз-ТВ каналында ЖЖЖ дип исемләнгән караоке батл. Карамый калмагыз. Тапшыруның генераль партнеры Три богатыря торак комплексы. Кичәнең партнерлары Изумруд ювелир кибетләре, Татар чәе, Җаным коттедж бистәсе, Казанның Бауман урамында урнашкан Восстание машин музее. TMTV